Сәлем шаян тиктормас һәм һәр вакыт кызыксынучан дусларым. Еш кына безнең өстәлебездә бер дә кирәкмәгән әйберләр ята. Аларны берәр кая җыеп куярга кирәк. Һәм моның өчен мин бүген сезне торт маясарга өйрәтәчәкмен. Моның өчен безгә кәгазь квадрат кирәк булачак. Аны ике якка туры почмак итеп бөкләп куябыз. Барлык почмакларын уртага таба бөгеп куябыз. Кичкенә генә өч почмаклар ясыйбыз. Хәзер барлык якларын уртага таба менә шулай бөкләп чыгабыз. Бер яктан туры почмаклар ясыйбыз. Ачып куябыз һәм шуны кабатлыйбыз. Кәгазьне ачабыз. Өч почмакны тартып чыгарабыз. Аны менә шулай бөкләп куябыз. Һәм эшкә качырабыз. Ачып куябыз. Өч почмакны бөкләп куябыз. Урталай бөгәбез һәм эшкә качырабыз. Кәгазьне икенче якка әйләндерәбез һәм менә бу кечкенә квадратларны өч почмак итеп бөкләп куябыз. Икенче якка әйләндерәбез. Кырыйларын менә шулай күтәреп куябыз. Һәм почмакларны яхшылап бөкләп чыгабыз. Бөтен якларда шуны кабатлыйбыз. Һәм безнең кечкенә генә тартмабыз әзер була. Аның эченә без бөтен кирәкмәгән әйберләрне тутырып куя алабыз.